Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡым сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың ҡунағы танылған шағир, балалар язушысы, танылған жәмәғәт эшлеклесе, журналист Нәжибә ханым Сафина. Нәжибә апа, исәнмесез? Исәнмесез. Нәжибә апа, менә без һәрберебез, дип әйтик, бала шақтан, яшүсмер шақтан бу тормышта кемдер булырға хыялланабыз, ниетлибез. Кайбыраулар максатларына бик тиз йөрешә, кайбыраулларга урап-урап юллар аша узарга туры килә үзен табар өчен. Кемдер бәлки гомер буе үзен эзли торгандыр. Сезнең менә биографиягә дә күз салсак, сез балачактан шигырьләр язсагыз да, ни өчендер менә табибә булырга хыяллангансыз, теләгәнсез. Ни өчендер ул тормышка ашмый кала. Инде шактый гомер узып бу дөньяда, шактый гомер яшәп, сез мин үземне бу дөньяда, бу тормышта таптым дип әйтә аласызмы? Бүген, әгәр дә бүген шушы сорауга җавап бирәм икән, әлбәттә, ләкин таптым да, югалттым да мин үземне. Ни өчен дисәгез, иң беренче чиратта мин бит инде татар милләте кешесе. Әгәр дә безнең көнебез шушылай дәвам итә икән, әгәр дә татар теленә мөнәсәбәт үзгәртми икән, мин генә түгел, без бөтен буыныбызны, киләчәгебезне югалтачакбыз. Шигърият, табиб булырга теләү, алар тормышта сезнең менә нинди урын алып торды? Табиб булырга теләү минем дәү әнемнән. Без карты дибез инде, карты Нурсафадан килгәндер. Карты Нурсафа халык табибасы иде. Ул безгә бер вакытта да ул автомобильләргә утырмады, автобусларга, таягына таянып, йөзәр чакрымны безгә җәяү килә торган иде. Ул килүгә авыл халкы дәваланырга безгә инде чират алып торадыр иде. Бернинди дә үзенчәлеге юк иде, гади генә ябык кына бер карчык иде ул, әмма ләкин килеп кергән кешеләрнең тәннәренә шушылай әкрен генә кагылып, кайда нинди дефект бар икәнлеген әйтеп бирә иде. Хәтта бер егеткә булам, синең йөрәгең уң яктырак икән бит, диде. Бөтен кеше көлде, әмма ләкин рентгенга барып караганнан соң шул ачыкланды, инде ул кеше дөньяда юк. Әбием бик яхшы дәвалаучы иде. Менә без аның документы буенча 106 яшьтә генә дип беләбез. Ул чынлыкта 113 ел яшәгән. Әле 84 яшендә чагында без әнкәй белән бара идек анда Уралы дигән авылда яшәделәр алар. Ул үзе малай белән безне озатып куйган чакта Нуратка үрмәләп менеп кенә Нураттан тиеннең җыйган чикләүген алып төшеп безгә күчтенәч итеп җибәрә иде. Һәм әйтә иде, тиен өлгерә әле ул. Менә сезгә бик яхшы күчтенәч 84 яшендә чакта. Һәм үзенең аның өе бик кечкенә иде, ишек алдында зур менә шуның кадәрле агач төбе бар иде, имән төбе. Шул өстәл булып хезмәт итә иде. Үзе балык тота иде һәм шул балыкны алып кайтып, кызыл балчык белән каплап, ушакка сала һәм безгә шул имән төбенә ушактан алып шул балыкны бирә иде. Аның да тәмле балыкның булганы да юк. Ашаганым да як минем. Ул иң нык табигатькә якын кеше иде. Менә шундый табибә булырга тел, әмма ләкин әле минем җырчы булырга да теләгем бар иде. Ну, җырчы булмавымда Хәмдинә Тимергалиевна галип иде. Әйе. Менә зона конкурсы бәйгесе үткәрделәр бездә. Яңавыл, Бурай, Краснокама, Тәтешле. Шушы районнардан мәктәпкә чакырып китерделәр балаларны һәм җырлатып карадылар. Әйбәт җырчы дип мине дә җибәрделәр мәктәптән, мин дә бардым. Кердем, син дә җырла, матур җегет, мин дә җырла, матур кыз, матур булсын, матур булсын, матур булсын, бу тормыш дип җырлап бирдем. Миннән соң бер кыз килеп керде, озын, бизәкле итәкләр кигән, үзе сипкелле. Болай гына карап куйдым да, бер дә җырлар сымак тоелмаган иде. Җырлап торып җибәрде, таң нурын әймә, түшәмнәр күтәрелде. Ис акылым китте, бер минутка тынны урнашты һәм жюридән кемдер әйтте. Сеңнем, сине тыңлап караганнар бармы соң? Бу кыз, кем тыңласын мине?
деди. Шуннан соң мен булай жырлыйлар икән дип уйлап, инде башка жырламасқа булдым. Нәҗип апа, менә табип дидегез, шагыйра булып киттегез. Барбер сез бит кешене дәвалыйсыз. Табип тәнне дәваласа, шагыйр җанны дәвалый. Шулай бит инде. Барбер сез үзегезнең ниятегезне баргансыз булып чыга. Аннан менә заманында бит сезгә укытучы да булырга туры килә, газета журналисты, хәбәрчесе, иҗади берләшмә җитәкчесе дә, аннан килеп берничә ел сез гомумән иҗаттан ничектер читләшкән кебек заводка китеп барасыз, слесарьмы, анда токарьмы, һәм башка шундый иратлар башкара торган хезмәт. Бу сез бу чорда ничектер әдәбияттан бөтенләй аерылырга теләгән ният булдымы ул сезнең? Юк. Нәрсә мәҗбүр итте сезне менә шундый физик хезмәткә китергә? Менә кем әйтмешләй, мин Башкортстанда эш тапмыйча бик озак кызыпландым. Кызым, кулымда кызым, аны да карарга кирәк. Әмма ләкин эзлим бер кайдында, хәтта ел ярым эш эзләгәннән соң автовокзалга килеп кердем дә, карыйм, требуется уборщица дип язганнар. Халык кайный, энгеде ужарлан нефть, заводлар, фабрикалар монда. Һәм мин уйлап алдым. Бу бик яхшы урын бит. Биредә бит шул кадәр күп эшләргә мөмкин, сүзеңне әйтергә мөмкин. Кирип киттем бу автовокзалның башлыгына. Мәтәм минем кара халатымда бар, идән юа беләм. Алыгыз мине эшкә, дим. Ярарды, иртәгә иртән килегез ди. Иртән килсәм, ул мине алмый. Һәм әйтә, Нәҗип апа, сез белмисез мине соң, сезне алмаячаклар бит инде эшкә. Сәбәбе әлеге дә баягы өстән инде күптән юнәлтелгән күрсәтмә булып чыкты. Мин инде сүз кадере дигән, сүз кеше дигән әйберне аңлап өлгергән идем. Һәм мин моны аңлап өлгердем үзебезнең университеттагы Ибраһим ага Нуруллиннар аша, Мәхдиев, Мөхәммәт Мәхдиевләр аша име. Тумашева, ғажайып күшлі оқытушылар иде. Мен бұларыны тыңлап, оларының сөздерінің күшін, тәсірін оңлығаннан соң, мен өзім де оқыттым, тарих оқыттым, рус тілі һәм әдәбияты, татар тілі һәм әдәбияты, хәтта рус классларында йүгіріп кенә барып татар тілі оқытып қайта едім, рус балаларына да, ансы Чистай шәһәрендә. Сүз кеше деген әйбернең атом кешеннән күпкә кешерәк икәнен аңладым мен. Атом кеше бик кечкенә нәрсә ул. Һәм бик мизгиллек кенә, ә сүз кеше мәңгелек. Шуннан соң инде мен, шуннан соң дип әйткәнче, әле бу шул сүзне сине ниндидер канатландырырга тиешле, синең кешеңә ышандырырга тиешле нәрсә бар бит. Минем белән 9-10 класста укыган, сыйныфта укыган чакта Мәһүрә Хуҗина дигән кыз бар иде. Гаҗәеп көчле математик. Безнең класста да, мәктәптә дә мөгаен андый көчле математик булмагандыр. Без икебез бер партада утыра идек. Берсендә физика укытучысы озак кына дәрескә кермичә торды да, халык безнең бер байның, Камаш байның үйіндә оқыйбыз, ике қатлы. Халық йүгіре, тузан, ұзын, үш кіші отырмалы парталар инде, һәм ұзын ғына яшілге бұялған үстелінің асты оқытушы яғыннан көрініп тұра бір бұш ұрын сымақ. Мен Мәһүрәне келелі мұнда деп тарттым да үстел астына шиғыр оқиым. Бір кімге де оқы, ол бит бик зур сер шиғыр. Оны бір кімге де көрсетәсе келмей. Мен мұны оқыдым да Мәһүрә бер кем дә ишетмешә генә бер җөмлә әйтте. Бу Тукайныкымы? Ди. Шуннан соң мин Мәһүрәгә рәхмәтлелегемне аңа әйтмәдем бер вакытта да ис киткеч зур этәргеч булды бу миңа. Мин язган шигырны Тукайныкы белән тиңләштерә шундый акыллы кыз. Менә шуннан беренчесе булды. Ә икенчесе инде безнең укытучылар Рабига Пасибгатуллина, татар теле укытучысы килә иде дә, иртәгә без кеше үткәрәбез. Син шигырь яз. Менә бу кеше турында, бу кеше турында, менә бу әйбер турында, бу әйбер турында. Карап утырасың. Иртәгә иртәнгә әзер булсын. Һәм язабыз. Икенче бер Зоя Карамовна дигән укытучы бар ия башлангыч класста. Ансы энеме, иртәгә концерт куябыз. Син баянда уйнарсың яме дигән. Энем чыкты да, "Эй, тарткылый баянны, эй, тарткылый." Шунда тарткылый торгач, тау башында балкый бер кала дигән урыны чыкты бит җырның.
Экинчи күнү концертка кирип, шушу урунун гана 5-6 тапкыр кабатлап баянда ойноп чыкты. Ул эни менен искеткеч жакшы ойнойт баянда. Биздин үйдө кымман барса да гармонда ойнойчулар эскеден кала. Сиз инде айтып кеттиңиз, мектепте сизге балдар да окутурга туура келген. Сиз бүгүнкү күндө да бик актив рәвештә язучы буларак мәктәпләрдә, балалар бакчасында укучылар белән аралашасыз, алар белән очрашасыз. Бүген без менә шушы татар теленә бәйле рәвештә дәреслекләрне, методикаларны яңа баштан корып, яңа баштан язу ише башланды. Менә татар телен укытуда дип әйтик. Ул универсаль бер методика була аламы бүгенге көндә? Юк. Универсал методика була алмай. Беренче чиратта телне үйрәнү һәм үстерү өчен, телнең киләчәген тәэмин итү өчен милли мәгариф системасы булырга тиеш. Без милли мәгариф системасын кайтарырга тиешбез. Һәм бу милли мәгариф системасын кайтарырга Россия конституциясы да, Россия конституциясы да, Татарстан конституциясы да каршы түгел. Минем әткәй өч төрле графикада яза иде. Рус бу кириллица, гарап әйе. Һәм әйтәйде. Әмма ләкин бу да әле төп нәрсә түгел. Кызым, иң беренче син басып торган аяк астында җиреңә кара. Бу җир синең үзеңнекеме? Тирә-ягыңа колак сал. Анда синең тереңдә сөйлиләрме? Күккә кара. Кояш сиңа нурларын башкалар белән тигез чәчәме? Бу сүзләр бит инде турыдан турлы әйткән сүзләр түгел. Минем әтием дә, әткәй дә, әнкәй дә гаҗәеп зур философлар, фәлсәфәчеләр иде. Аларны бу фәлсәфәгә этәргә заман тәсир булды микән? Нәрсә тәсир итте микән? Беренче чиратта гына килми торгандыр. Беренче чиратта котышкыш авыр язмыш. Әткәй 12 яшеннән Элекке Молотов Пирим шәһәренә чыгып китергә мәҗбүр була. Чыгып китергә мәҗбүр була ничек ул әмма ләкин өстенә киергә кием юк. Ни эшләргә дә белмичә аптырап йөргәннән соң мәчетнең бер почмагында берничә ел буенча эленеп торган мулланың иске шапанына игътибар итә. Әлбәттә ул шапан инде кирәкми, әмма ләкин әткә шул шапанны мин урладым дейді. Һәм шул кадәр ауыр иде ул аңа шушы нәрсә. Мин бу шапанны урлый, һәм ярым сукыр күзле картый әткәйгә күлмәк штан тегә дә, әткәй иртәнгә кадәр кешегә күренмәскә, бу оятны күтәрмәскә була, шушы авылдан төнлә чыгып кача Пермгә, Молотовка. Һәм шунда эшләп яши башлый. Гаҗәеп ауыр шартларда сугыш алдыннан. Әткәй 20 елгы бик күп сынаулар үтә. Авырлыкка чыдай алмыйча тулай торакның барак тибезендә бер төнендә сикереп тора да кычкырып җырлап җибәрә. Безнең әткәй ношар җырлый. Бердән бер үй ишендәге ношар җырлаучы кеше безнең әткәй. Әнкәй дә матур җырлый. Әткәй кычкырып җырлап җибәрә. Берсе сикереп тора да: «Ты чё, Сашка, татарская рожа, что ли?» Әткәй физик яктан бик көчле. Әткәйнең әткәсе Сабантуйда ат күтәрә торган булган. Гомеремдә бер тапкыр мин кеше йөзенә суктым. Әйе, гомеремдә бер тапкыр урладым шапанны, һәм гомеремдә бер тапкыр кеше йөзенә суктым, диде. «Это у тебя рожа, у меня настоящее татарское лицо», дип теге егетне йөзенә бәреп җибәрә. Һәм игътибар итә, кара ди. Ничек болай иттереп мине татарская рожа дип мыскыл иттеләр әле. Нәзиба апа, менә сезнең бер әйткән сүзегез бар. Иң беренче чиратта сатып алып булмый торган байлыкны югалтудан куркырга кирәк. Әлбәттә. Менә бу исемлектә сез нәрсәләрне күрәсез? Иң беренче чиратта сатып алып булмый торган байлык ул тел. Рухи байлык. Менә карагыз әле, ачлык еллары булган әйме? Ашлык елларында ни кадәр ашлыктан интеккән кешеләр озынрак гомерле. Хәтта дәвалауның да иң зур бер чарасы ул ашлык. Минем дәвәнем дә картай шулай дип әйтә иде. Иң беренче чиратта кеше аш булып карарга тиеш дөньяны таныр өчен. Кадерен белер өчен. Кадерен белер өчен, таныр өчен.
هم شنبتا منا بزنگ بيت خزر كوبشلك شكر شيرنن انتقال رأي بزنگ خزر كشير وشلقتان تول ورتق وشودان توقلقتان أولالر خطة منا شنو анын себеби да бардыр. Мен кишилердин гана айыплемейм. Ачлыкны бир тапкыр татыган киши туя ашысы келе. Бой бирде бар. Согуш чорбалары хазир мына көпчүлүк шекер чыгып жүрөлөр. Шуңа күрө согушкуна көргөн кишилер бүтүн нерсени тошлоп согушкуна болмасын деп хеммесине ризалашып туралар. Хатта мына тил маселесине да эктибар этмейлер. Согушкуна болмасын дилер. Биринчиси тил, экинчиси нерсе? Жибапа. Тағын нәрсе біздің сатып алмай тұрған болу? Сатып алып болмай тұрған қиметлерінің біріншісі тіл, екіншісі тіл, хәм үшіншісі тіл. Шүнкі тіл ол жан. Мені Рауль Файзуллин енді нешенші елірді әйткен еді. Жанны тәржіме етіп болмай. Онда кіре мұнда, жырда. Қарағыз әлі, туған тілде жырланған жыр ол бүтінлей башқа. Ол идел болып та, өзіміздің туған ауылларымызда оққан нәне елғалар болып та, шишмелер болып та ағып кіре біздің жанға, хәм ағып шыға. Өзіміз сатып алып болмай тұрған байлықларыны тапшыру шарасы да. Әгер де біз енді өзіміздің, өзімізде болғанны башқаларға тапшыра алмаймыз екен келешек буындарға, бұл құтышқыш фажиға. Әлік шәңінәкіне бір тәржімеші біле сүйешіп отырдық. Шығырларыны тыңнап отырдым да, тілінің бітаның өз күйі бар, өз ағымы бар. Ол бет бір ел, екі ел түгіл, бір мәң ел, екі мәң елдағына түгіл. Ол енді туа тұмыштан формулашқан. Қарығыз әлі, нешек экспериментлар, тәжірибелер өткеріп қарайлар. Тәжірибелер шондай, баланы елатып қарайлар. Япон баласы білен татар баласы, ұрыс баласы бүтінлей башқа түрлі елі екен. Олар өз тілілерінде елейлар, өз тілілерінде күлелер. Мені шуңа көре, мен бүтін нәрсенің тамыры тілге әкеліп тұтыша деген фикірде тұрам. Күшілік мені әйлене де өзіне қойта дейлер. Бүгінгі күн тәбігеректі. Кімдір мәселен, ши ұтын есін сағына, Шәһәр фатирында мы, шәһәр йортында мы кирпичтән миш чыгарып шиютын яндыра. Ауылларда хәзер шундый модага китте дип әйтик, мин инде кара мунча сала башлалар. Ягъни барбер кишләр әкрен-әкрен табигатькә җир онага кайта кебек. Кабаттан. Кабаттан. Менә шул рәвешле Нәҗип апа телгә булган ихтиҗга да, ана теленә дә менә шулай кайту артмас микән ул? Ничек уйлыйсыз? Сүздә юк. Әлбетті орташақ, әмі ләкен бір нәрсе бар. Міне бізді оқытқан оқытушылар Ибрахим аға Нұруллин да, Мұхаммед аға Махдиев да, Хатиб аға Ғұсман да, Мейқасиб аға Ғұсман да, Ғұсманов та еме, Фүліропа Сафиуллина да, Фүліро Сафи Ғаниева да еме. Барысы да, хаман сайын қояндыр олып, кіргеніне кірер бұл, білгенін оңлаған оңлар деген формада, тіл бит ол қобаттан қойтарып болмай тұрған нәрсе. Язық необратимый процесс, вақытны оғалтырығы ярамай. Кіші әр вақыт, мені қорағыз әлі, бала тұмыштан бір вақыт тілі шықмаса, ұзын-ұзақ вақыт тілі шықмай ентігейме. Тілі ашылмай. Тілі ашылмай. Кішіліктінің, милетінің де жылай, оғалтығына жеңіл оны. Әтабу қабаттан тұрғызу, ғажайып ауыр. Тілде міне кішіні аварияларға әлеккеннен соң қабат тұрғызу нешік ауыр болса, тіліне де тұрғызу шулай ауыр. Сіздің түпленіп Қазанға келген уақытыңыз, ол ұзған ғасының 90-шы жылдар басы шулай бітілді. Елде шундай өзгерішлер шыры, милли көтеріліш, суверенлік, бәсізлік тұрында шундай жолқынланып ерген уақытлар. Шәхсен ол мені сіздің өзіңізге, һәм сізнең иҗатыгызга менә бу вакыйгалар ни дәрәҗәдә тәэсир итте? Чөнки сез бит шигырьләрне лирик, публицистик шигырьләр сезнең. Алар сезгә тәргиш бирдеме иҗатка? Мин үзем инде шушы мәсьәләләргә әзер килеш Казанга килеп кергән идем. Килеп кердем дә Кан хәтере дигән китапка
менин де 2009 жылда чыкты албетте. 90-нчы жыл башларында тез-тез генә китап чыгарам дип тә уйламадым хәтта. Шигырьләрне җыйдым. Китап чыгарырга мөдәрис җый тизрәк бир. Булар чыгарга тиеш. Шул вакытта минем кан хәтере дигән китап чыгып калды. Ана шул китап бәхетле мизгелгә туры килде дип әйтер идем мин. Чөнки ул китапны укыган күп кешеләр менә мөдәрисның абыйсы Мәүҗетдин абый да Нәҗибә анда Казанда исән йөри микән әле? Ничек аны сугып үтермиләр икән дигән сүзләргә кадәр әйткән әйме? Ялгышмасам инде 20 елдан артык бары тик иҗат, әдәбият белән генә яшисез, шуның белән көн күрәсез. Икенче төрле әйтеп әйтсәк, ирекле рәссам дип тә әйтәләр. Әмма ирекле сүзенең аның без әйтәбез дә барыбер 100% ул ирекле булып булмый торгандыр. Теләсә кайсы җәмгыятьтә, теләсә кайсы илдә, чөнки күпме дәрәҗәдә барыбер кемгәдер бәйлелек була. Шул ук гаиләне генә алсак та, бала кеше әти-әнигә бәйле, ир белән хатын бер-берсенә бәйле, барыбер күпме дәрәҗәдә бу инде җаваплылык дигәндә сүз. Менә сез үзегезне иҗат кешесе буларак та, шушы илнең гражданы буларак та, ни дәрәҗәдә ирекле итеп туясыз? Һәм ул сезгә нәрсә бирә? Мөдәрис әгъләм миңа бер көн килде дә, сөембикедә эшләп утырган чагында: «Юк, Нәҗибә, мин сиңа бу кадәр көнеңне монда утырырга әрәм иттерә алмыйм. Китсин моннан», ди. Юкса, карап торсаң, проблема да юк шикелле. Хатын-кызларның сәясәт бүлеге иде инде бу. Ерак һәм якын чит илләр һәм хатын-кыз сәясәте дигән бүлек иде. Син әзме күпме иркенрәк йөрергә тиешсең, ди. Һәм мин аны тыңладым. Мин китеп бардым. Китеп бардым да уйлап торам. Ул сезне нәрсәдән, нәрсәгә ирек бирде? Бәйлелектән, синди коткардым, ул эштән коткардым, халык белән аралашырга тиешсең. Син халык белән аралашырга тиешсең. Син күбрәк күрергә тиешсең. Хикмәт шунда ки, мин мөдәрис белгәнне белмәйдем. Ул монда Казандагы күп нәрсәне белә иде, әйме? Мөдәрис мин белгән күп нәрсәләрне белмәйде. Мин мөдәрискә караганда, әлбәттә, башка илләр белән дә күбрәк аралашкан, күбрәк йөргән инде. Әмма ләкин мөдәристә сизимләү, эчке тойгы шулкадәр көчле. Кит, ди. Аштан үлмәбез. Безнең шундый мизгелләребез була торган иде. Хәтта әйтергә уңайсыз. Безнең 10 сум акчабыз булмаган чакларда булды. Без игътибар итмидер идек хәтта аңа. Бер заман шулай кайтып барабыз да, каяндыр исә шул газеттан берендә Шәһри Казанда эшкә кергән чак иде микән. Минем асфальт буенча 10 сум акча йөгереп килә җилдә. Мин алдым да мәтәм мәдәрис. Алды да мәдәрис. Ох, шәп булды бу. Ул инде ярты пиала, кара пи. Бер тоук кубик ала, бер астра ала, иң ышсыз сигарет, әйме? Менә шу акча җитә шуңа. Кереп китте кибеткә дә шуларны алып, үзе миңа кайтып кергәнгә, мына-мына укы әле, бәгер. Мин аны укырга кереп алдым, алындым, һәм машинкада басырга кирәк, ул машинкада басмайды. Ул кухняга кереп китте, аш әзерләргә. Әмма ләкин мин беләм, мин ничек әзерләр икән бу ашны. Безнең бит тоз да юк. Тозсыз ничек аш пирәм икән дип уйлыйм. Үзем басам, үзем укыйм, үзем төзәтәм. Бер заман, әйдә, аш әзер, ди. Чыксам, кайчандыр калган кыяр суы, тозлаган кыяр суы калган икән. Шул тозлаган кыяр суын салып, тоз урынына агач кылайдын аш пишергән әйе. Сезнең бер әйткән афоризмыгыз истә калды. Куласың килмәсә, көтүгә кушылма. Нәрсәне мин монда искәртергә телим. Сез бит заманында бик актив эшчәнлек алып барган кеше, җәмәгать эшләрен алып барган, коллективлар белән эшләгән, һәм бер ара алдан читләшеп, ничектер үзегезгә йомласыз. Моны ничек аңларга? Менә мөмкин түгел. Коллективтан, ягъни көтүдән китәргә булдыгыз. Әйе, ни өчен дисәгез, менә бу дәүләт органнары көтүләрне, көтүчеләрен тиз генә үзләренә хезмәткә ала. Көтүчеләр йомышлы татар, чабаталы татарга әйләнә. Әйтик, кайсы партия булса да, һәм бу партиялар халык мәнфәгатенә түгел, ә халыкка каршы эшли башлый. Мин шушы нәрсәне аңлап алганнан соң, әбет мөдәрестә партияларга якын килмейде. Уланы белә иде, аңлый иде.
Мен шуңа күрә бер нинди партияларга да кирү ягында түгелмен. Ниндидер булган проблемадан чыгу юлларын табырга кирәк. Булган проблемадан әйтәсез, күрешергә кирәк, шулай бит. Әлбәттә, сездә юк. Проблемадан чыгу юллары. Проблема мәсәлән, уңай хәл итү өчен тоталар да имәннең тамырына шапканнар балта белән һәм Üstteki butaklarga yofrak koyalar. Bu butakka koyup bitiri gele, bu butakka koyup bitiri gele deyip. Yok. Bu butaklarga yofrak koyudan bu imen usip gitmeyecek. Ul imenin tamırına balta şabılgan iken. Şabılgan. Demek yana ağaç utartırak kirek bulup şaka mı? Yana ağaçını üstürge kirek bulamı? Kabattan milli mağarif sistemasını tırgızırga kirek. Milli mağarif sistemasını tırgızı ul telinin ihtiyaç, tilge ihtiyaç durduru degen söz. Devlet tili olarak tatar tilin şın mağınasında yaşatıp jiber mi biz iken? Biz mağaref sistemasında tırgız almayız. Mene Necip Apa, sizin turda üzenin bir interviusunda Xalık Şağrı Şağırı Razil Valiyev bulay degen Necip Asafin ol kırpık kibik inali kişi, şın kişi şulay bulurga tiyiştirda degen. İnali bulup yaşa ol уңайсыздыр. Вуждансыз булып яшәгәнгә караганда күпкә рәхәтрәк ул җанга. Вуждансыз булып, имансыз булып, әйтик мәсәлән, менә мин шыннап кычкырып газетләргә язып бөтен булган премияләрдән баш тарттым. Мин миңа кирәкми бу премияләр. Мин әгәр бүгенге көндә туган телне, татар телен шушы дәрәҗәдә юкка чыгарып барган бер вакытта мин кайсы премияне алсам да ул шушы телне бетерген өчен миңа берілген премия итеп кабул итер идем, дедем. Кеше эшли икән ул үзенең хезмәтенә бәя алырга тиеш. Бүген шундый ситуация, бүген шундый гаҗәеп фаҗигаи ситуация, халык аптырашта калган. Әгәр дә үз вакытында 90-нчы еллардан соң да безнең фикербез менә булай, халык сез ничек уйлыйсыз, туган тилне дәүләт теле буларак, без ничек иттереп күтәреп җибәрергә тиешбез сезнең ярдәмдә, дип халыкка мөрәҗәгать иткән булсалар, халык һич шиксез үз сүзен тагын да әйтер иде. Нәҗип апа, менә без бүгенге әңгәмә барышында бик еш кына Мөдәррис абыйны искә алдык. Инде сез аның белән 17 ел бик матур гаилә булып яшәгән кеше, сез аны соңгы юлга озаткан кеше. Яшлык елларында танышсагыз да, яшлык елларында инде сезгә кавышырга насыйп булмаган ике хыялый җан, ике шагыйр. Татарда әйтәләр бит, бер казанга ике тәкә башы сыймый дип. Бер түбә астына менә шушы ике җан ничек сыйдылар? Менә әйтәм бит мин. Әлеге дә баягы мөдәрис белән минем бер гаиләдә торудан бер проблемам да булмады. Бөтенесе аптырап карап инде, кем нәрсә дигән әле Айдар Хәлим, Нәҗибә Сафина мөдәрис Әгәлмевне Казан урамыннан табып алып, юып, табакка салып, юып, үзенә яр итте дигән әйме? Хакылык бар бу диде. Мөдәрис инде 11 ел буенча урамда фатирсыз диерлек йөргән әйме? Мине каршы, мин каршы алдым, ул мине каршы алды, мин аны каршы алдым. Беләсезме, хатын кызга иҗат гаиләсенә керү, иҗат эшенә керү вакытында төрле проблемалар килеп чыга. Фикерләү башка, хатын кыз ул әлеге дә баягы культура цивилизацияны булдыра, цивилизация культураны үтерә бит инде, әйме? Әйе. Шуның шикелле хатын кызларына китергән бүгенге цивилизация хатын кызларына итәдә ул. Иратлар бит әлеге дә баягы иратлар башка төрле мөнәсәбәттә торалар, әйме? Иң беренче килгәч тә шәйгә чакыралы Нәҗибә дигән кешеләр күп-күп булып китте. Ә мөдәрисенең аның күз карашы борылып карауга мөдәрисенең ни әйтергә теләгәне аңлашыла. Ялгыш та миңә бер сүз әйтүче, бер сүз катушы булмады мөдәрис барында. Беренчедән, икенчедән мөдәрис белән безне ике шагыйр шынлап та, әй, сайрашалардыр дип уйлаганнардыр инде, әйме? Безнең сөйләшергә вакытыбыз юк иде. Без йөгереп-йөгереп кайтайык та эш бетергәчтен, анда кеше бармы, юкмы өйдә? Җиде кеше бер заман бергә тордык балалар белән. Ул әйтә инде, Нәҗибә, син моны укы әле. Ди икән, димәк мин укыйм, укырга кирип китәм, ул кухняга кирип китә. Мин кайтам, мөдәрис син моны укы әле. Ул укып кала, мин кухняга кирип китәм, әйтәк. Ашарга кирәк ишендә ул ничектер исә. Һәм без чыгып карап утырырга бер-беребезгә мөмкин иде. Ничек уйлыйсың син дип, әйме? Һәм бер фикергә килермичә, сүз әйтмичә кабаттан торып китергә.
бир бөлмөдө туруу бик туру келмеди. Биз эң биринчи чиратта шагыйрлар болуп жашадык. Эң биринчи чиратта. Эмме лекин мен инде айтмыйча да булдыра алмайм. Мөдәрис бит ул студент вакытта ирлер ошыкканнар күрәсең инде ошыкты. Тулай туракка Рина килеп киргәч авырлык келиш. Мен тез-тез генә мөдәристән йөгереп качтым. Мен инде баласын табарга турган хатын-кызны рәнҗите алмыйм сүз дә юк имә. Мөдәристең акыллы, гаҗәеп малай акыллы, Идел исемле мөдәристең малайы. Һәм гаҗәеп акыллы малай. Һәм татарча да сөйләшә, менә дигән иттереп. Мөдәрис абының бер әйткән сүзе искә төште. Нәҗибә ул гаҗәеп сәйер холыклы, үзенчәлекле шагыйр дигән. Язушы Марш Шабаевның тагын бер әйткән сүзе бар. Нәҗибә ханым, сез гениаль шагыйр, ләкин мөдәрис янында әрәм булдыгыз дигән. Сез бу сүзләргә сез ничек җавап бирдегез вакытта? Гениаль шагыйр, әмма ләкин мөдәрискә бәйләнеп әрәм булдыгыз ди. Акыллы кешегә бәйләнеп кеше әрәм булмый. Мин борылып кына карадым да, борчылма. Марусага әйтәм. Мен инде дөресен әйтергә тиеш, бәлки Марсага берәрсен әйтеп өлгергәнме? Мин мәктәп мәдрәсәгә кадәр әрәм булган идем инде, дидем. Шуңа күрә без, мен инде мәсәлән мәдрәсәнең гаҗәеп билгеләмәләрен, мәгә карата, иҗатка карата биргән бәяләрен исән чагында белми идем диярлек. Бер мәкаләсен Госман Сада Нәҗибә, син мәдрәсәнең үзеңә карата нәрсә эшләгәнен беләсеңме ди? Бәдем тагын бер нәрсә булды микән, эште микән дип уйлыйм инде. Чыгарып миңа зур мәкалә күрсәтте. Нәҗибә дә кошлар нәселеннән Саҗидә башы килде дигәнеме? Менә хәзер эшләгән архивны актарган чакта тагын бер кул язма килеп чыкты. Мәдрәсәнең үз кулы белән язылган Нәҗибә балалар шагыйры булып туган дивеме. Аның артык күп сүз сөйләмәсә дә, бәйләмәсе бик зур. Кыска һәм оста. Әйе. Нәҗибә апа, инде безнең тапшыруыбызга шагыйр килеп, шагыйр авызыннан без шигыр ишетмәсәк, тапшыруыбыз бик тулы булмас иде. Бүгенге тамашачыларыбызга нинди күч тәнәчегез бар? Китеп барам дип атала. Бер дә кайтмас җиргә китеп барам. Сагынсагыз, сез дә киләчәксез. Әмма китү язык язучыга. Милләт калса әгәр киләчәксез, милләт калса телсез, киләчәксез, караңгы гүр якты була алмый, авыр туфрак була алмый җиңел, ә насары көлә, җиңел, җиңел, бер дә кайтмас җирдә саным ятыр. Жан мәңгелек анда бара алмый, гынахлар да керә гүребезгә, саныбыздан бер адым да калмый. Керер гәүдә эздәп ушар жаннар. Инәлерләр кая татар, татар. Үлеләргә шундый авыр булыр. Гамсезлеге туфракларын таптар. Җирдә шакта, жаның санда шакта. Уйлау кирәк иде шушы хакта. Сиңа бит дип милләт жанын бирде. Алып бар дип. Алып барсын дип киләчәккә. Бар кылганың саның өчен булды. Жан таләбен артка куя бардың. Жан таләбен үтәмәскә һәр шак сәбәп таба бардың. Мин дип ардым, җир әйләнеп һаман урый барды. Гынахларың үзенең күшәренә, ышанганга туфрак җәсәдеңнең бер көн барбыр үзенә күшәренә. Китеп барам, бер дә кайтмас җиргә. Бу бит бөтенләе белән бары хата. Китеп барабыз без киләчәккә. Уйлау кирәк безгә шушы хакта. Китәрбез дә, котылырбыз диеп, юатмагыз зинһар үзегезне. Тамук утларында янмас өчен әйтеп китеу кирәк сүзебезне. Яраклашмый, аялагайланмыйча бүген хәким дигән затларга милләт рухын сүнмәс маяк итеп, киләчәккә горур атларга нишә гасыр керер гәүдә эзли. Милләт өчен баш салганнар жаны, жан авазын ишеттермәс өчен. Көчәйтәләр һаман чиркәү шаңын,
бір де қойтмас жерге кетіп барам дейіп кіне, шыңлап кетер едім, сағышларым яфрақларға түріп, ләхітімні тәхіт етер едім, олай ета алмым, жаным бұшмай. Келешекке маяқ милләтіңдей, ақла милләт келешегі үшін құрбан кеткенлерінің үмметіндей. Яфрақ түшкен сайын шул үн келе, үзілгеннер санын кім санаған, Үзібіз болып, келешекке барық, қайту қабатту, юқ бит, юқ анадан, бір де қайтмас жерге түгіл білем. Кетіп барам ғымыр күзлеріме, мен түгіл, құлақ салсағышы, яфрақларының әйткен сөздеріне. Рахмат. Нәжіп апа, мені бүгін шығыретке, тотар шығыретіне, Шақты көп күн әметлі ешлері біз келді. Шындан да язушылар аларыны үметлі етіп, таланды етіп бәлілер. Сіздің фикіріңіз, әлігі ешлер, сіз аларыны күзетіп барасыз мұ? Аларыны, мұна әйтәлер біт, қәр заманның өз язушысы, өз шағиры дейлер. Алар мұна бүгінгі заман шағирлері мұ? Бұ, бүгінгі күні біз біздің қатты 30-шы еллар білінде параллель тұр келі алмай. Хатта 30-шы елларда да, 30-шы елларда, тіл әлі бұл түбәннікке түшмеген. Бұл яулап алуының башқа алымы. Шушу алымны үйреніп, құралсыз несізгіне, таныксыз, бомбаларсыз ғына халықны башқа халық ясау. Хәм мәңірліген еллар бойынша, жиған байлығыннан баш тарттыру бара. Шоңа көре, мен ұқып барам. Мен ешлеріні ұқым сүзсіз, әмбелекен, ешлердегі ярлылық, әйе, ұл тіл ярлылығы, рухи ярлылық, әм келешекке үмітсіздік, құтышқыш қал, мені келешекке үмітсіздік, көпшілік қалықты, хақиқатке не топмам, бошқа топ бұлмай екен деген нәрсейме. Тәңі аларының ижаты шындай рухта деп айтасыз ма? Үмітсіз рухта? Көпшілік шулай. Бар, бік сирәккіне, біз әлі келешекке барабыз, біз бар, болашақ біз деген сөзіне айтылар. Әммелекен, біз бар, болашақ біз деген сөзіне айтып кіне, тілі болып болмай, илі болып болмай, дәулетлі болып болмай. Бізге ең бірінші шыратта оның тамырын су сиберге керек, тамырына бұлдырға керек, ол балтын алып таштарға, ол яран түзетірге керек, милли мәғариф системасын қойтарырға керек. Шул шақтағына біздің язушыларымыз, язушы болашақлар. Міне, мен мұны оқып кетмей бұлдыра алмайым, чүнкі бұл шақтығын азында хан бүйік фәлсәфи. Бұл сіздің фикірлер, 70 шағырдың қәлі жанын да санын да тигіз ешетірге. Жанын ешәту де көтеру де аның қәлінден келе, шынки жан көрініп тұрмай. Әгер де шағырдың саны да жаны қадар бейіклікке көтерілсе, аны атып түшірге тілеушілер бенихая көп болыр еді. Бұл өте де фәлсәфи сөздер, біріншіден біз ашықлап кетсек еді, саны дегенде біз нендей мәғдәні салабыз қам, санын да жанын да бір тигіз дәрежеде бейіклікке көтерген біздің бар мұ язушылар бұл шәхісләрі біз қам, не үшін оларғыны ғамына шындай бәріп түшіру құрқынышы яны? Шынке сұғыш бара. Рухи сұғыш бара. Рухи сұғыш вақытында башқа түрлі бола алмай. Мен айттым бет, әгер де башқа милетлерінің тілеріне, рухларына қоғылмаса, Ресей, бұл сұғыш бармаса, бүтінлей башқа түрлі атмосфера, бүтінлей башқа түрлі рух, үлде яшау рухы болыр еді. Ә бүгін әлі сонны соқлау, жонны соқлау сейсеті бара. Біздің қалық нешіктір ісен қалыр үшін тұрша. Кебет тұлы азық, бүтінлерсі бар, сөйлемегіз, әлік кіші келі түгіл бетдебетелер екен. Мәселен, Яраққа барымық, әмінлерсе сатып алалым. Нәзіп апа, мұна санында, жанында бір дәрежеде бейіклікке көтерген язушыларымыз. Бармалар? Санында, жанында бір дәрежеде көтерген нәріне
көтеріліп үлгіргенше алып кетелер. Біздің мәтті дәрежесі де көтерілген Туфан аға барыя, Мүңнөлден. Ол шушы хәлге, шушы киринкілікке түзе алмыша өлелер алар. Инфаркт була, инсульт була. Түзе алмыша. Нәзіп апа, тағым бір мен фразын еске түшіресім келе, манасы енді сізінікі түгел, манасы сізінің әнегізінікі. Барасым бар, жерінің менің білән ямар ярасы бар. Міне бұ, шу өте де фәлсәфі деп қабатлап айтамын дейткен, міне бұ сөзлеріні сіз тұрмышта еш еске түшіресіз ме? Хәм еске түшкенде нәрсе тұрында ойлесіз? Міне нәрсе тұрында ойлем. Ескеткеш күшлі рухлы ханым болған әнем. Ескеткеш күшлі рухлы. Не үшін десеңіз, ол бір вақытта да мен өлем бет, ой, мен өлем бет деп әйтмеді. Керісінші айтадыре, өлген кішіге түгіл қалған кішіге ауыр деп. Біріншіден, екіншіден, менің қолымда кішкіне бала, әнке біздің өстіріп бітіріп тұратты да өліп кетті ол. Шол келеш, бұ қызыма мен өлем деп, аның әйтіп тұруы ауыр тәсір еткен болайды. Ол нешік тәп ұса бізге ауыр тәсір етмеске? Күшілі рухлы, оптимист болған. Күшілі рухлы. Хәм, мен шушынан да юғаррақ шиғыр езғаным юқ әлі. Менім қатын қыздарға сұрау беріп қарадым мен. Мәтем, сіз, мәне жымағат қатын қыздар, шағырлер, шағырелер дейді сізіне. Сіздің мәтем, қойсығызның әдәбі псевдонимы, әңгәсінің есімі. Бірсінікі де юқ. Мен ол тұрда ойлап та тұрмадым. Псевдоним нинди болашақ деп сұрағаның ойға Нурика Малмайта менім псевдонимым. Аннан соң мен ғыммен шой болырға тиеш деген ойда тұрам. Хатын қыз екен, енді ол шағыр екен, демек ол онасының. Әні қырғызлар она ленесі бойынша баралар, аларының она тудыра бет. Біріншіден, екіншіден, қойсы милетте онаға, хатын қызға хүрмет зұррақ, милет күшлірек жамағат. Нәзіп апа, мен шундай өткен фикірлі, фәлсәфи іштәліктегі әңгімеңіз үшін сізге бек зор рахмет. Хәр уақытта мен шундай күшлі рухлы, милли жанлы кіші болып қалығыз. Сізнің яратқан оқушыларыңыз, әлі сізнің әсерлеріні, сізнің шиғырларыны оқып келешекте де илхам рух алсын. Рахмет сізге. Шулай болсын, едесің. Амин, шулай. Рахмет.